Малқларға күшебіз сәхнеде бию пәрейін ойнатып, мәңгілік буран құптармақшылар Ғалескар Камал театры яңа сезон ашырға әзірлене томашашыға санаулы күннер исәммесіз мәңгілік буран һәм бию пәрей премьералары тәқдим ителәчәк. Әлі сезон ашылмаған аңа 9 күн вақыт бар. Театр сәхнәсендә инде тормыш кайный. Кемдер репетициядә, кемдер әлегә текст ятлый. Яңа сезонның беренче премьерасы Шыңгыз Айтматовның гасырдан озын көн әсәренә нигезләнеп эшләнгән Мәңгелек буран спектакле. Хәзерге вакытта кече сәхнәдә репетицияләр бара. Спектакльне тамашачыга 4 ноябрьдә күрсәтәчәкләр. Аны Илгиз Зәйниев куя. Шыңгыз Айтматов әсәрен сайлаулары юкка түгел. Быел танылган язучыга 90 яшь тулган булыр иде. Инде әсәр сайлау башланган декабрьдә, менә һаман дәвам итә әле. Быел яшь драматургларга да урын түрдән. Яңа татар пьесасы конкурсында җиңүче авторлар Энҗе Гыйззәтова, Гүзәл Сәгыйтова пьесалары кече сәхнәдә куелачак. Сөмбел Гафарованың әсәрен чит илгә үк алып бармакчылар. Кытайда чакырылганнан Кин дигән шәһәргә фестивальгә, анда без Сөмбел Гафарова язган, Фәртәбе куйган спектакль, килмешәк спектакль булачакбыз. 2019 елда гастрольләр күп булса да, бу сезонда 4 яңа спектакль куячаклар. Безнең яшь режиссерыбыз Айдар Забаров, укадыр апрель айында Александр Володинның пьесын «5 вечеров» исемләнгән пьесын, ул санаулы кичләр дип атачак. Атада инде шул була. Мин Мансур Гыйләҗевнең яңа әсәренә тотындым. Традиция буенча сезонны зәңгәр шәл белән ачачаклар. Рәлия Вәлиуллина, Мирзалишев, Яңа гасыр каналы.